Миңа җәннәт булыр микән? Сиңа җәннәт булыр Муса, Атаң анаң разый булса. Сиңа җәннәт булыр Муса, Атаң анаң разый булса. И Ходаем, диде Муса, миңа җәннәт булыр микән? Сиңа җәннәт булыр Муса, кыз туганың разый булса. Сиңа җәннәт булыр Муса, кыз туганың разый булса. И Ходаем, диде Муса, миңа җәннәт булыр микән? Сиңа җәннәт булыр Муса, күршеләрең разый булса. И Ходаем, диде Муса, миңа җәннәт булыр микән? Кылган гамәлләрең булса, сиңа җәннәт булыр Муса. Кылган гамәлләрең булса, сиңа җәннәт булыр Муса. Менә, әлхәмдүлиллаһи шөкер, бүген дә таң туды. Исән-сау йоклап тордык. Хәерле иртәләрне дә күрдек. Әллә нәрсә, күңел бик борчулы тора әле бүген. Хәят тә күренми нишләптер. Аның да эше күп. Иртә белән керләр элеп җөргәнен тәрәзәдән күзем төште. Хәят керсә, тәмле иттереп бер чәйләр эчеп алыр идек. Самавырым да кайнаган, жукаларым да пешкән. Исәнме, күрше? Исән сау гына йоклап тордыгызмы? Эй, Хәят, күрше. Кердеңме, ни хәлләр? Кердем, кердем, Аллага. Кара, менә иртүк торып бәйләп утырам. Тик йөрмисең дә инде, Гөләндәм апа. Исән китә инде мин. Күрше, менә утыр әле, утыр. Әй, утырам әле, утырам, керәш әйдә. Утыр. Әйдә. Утыр әле, утыр. Әллә кайчан көттем сине. Чәйләр эчеп алыр идек, мин әйтәм, тәмле иттереп син керсәң дим. Эчәрбез, эчәрбез, ул теге иртә белән көтү куганда эчкән чәй әллә кайчан чыгып калды инде ул. Мин теге үзем генә булгач, алай чәйләр куеп та тормыйм инде, эчәсем дә килми дигән кебек, бик бер кеше бәк чөйне Хәят апа. Эчик әле, әйдә, яса әле. Синең бит кара менә өстәлдәге тәмнүшкәләр, никадәр тәмнүшкәләр пешереп беләсең шул арада. Иренмисең дә инде, валлахи. Кара син боларның тәмлелекләрен, кара әле, моны кош теле кетердәп тора, минеке каты ул. Каты торган да булмый. Кара син аны, күрше чигә җип. Аннары боларның, менә бу кертеп пирогларның рецептларын да бирсәләр, Гөләндәм апа, яме, бигрәк тәмле булган. Бирер Аллаһ боерган булса бирерме? Ул чәйләре, кара син моны, мәтрүшкәләре салып ясаганмы шунда. Булдым әле, үзең җыеп керткән идең бит. Аны тулган ай шул әтегә, сулы чокырдан барып җыеп кайтканым бит әте вакыт, сиңа да керттем шул. Әйе, күрше, әйе, эчәл, эч. Әйе, эчәм әле, эчәм. Әйе, шул. Кибеткә кайткан булгандыр инде, Гөлфинәгә. Кара син монда, Әйе. Әйе, шулай. Кара әле, Гөләндәм апа. Абзуллары күренми. Авырып китеп киткәндер, бер җиргә киттеме? Эй, Хәят күрше, Хафизулла абыйның бүген әллә нәрсә кәефе юк. Инде булмаган юк сөйләмә инде. Менә Әллә нәрсә кәефе юк, юк, бырак тора шул әле. Картайдык шул күрше, картайдык. Әле генә сау-сәламәт, ул да түгел кәеф китә. Әле ярый, менә син бар әле, Аллага шөкер. Хәл белешеп торырга. Үлеп ятсак та мин әйтәм. И, туктале, Гөләндәм апа, кирәкмәгәнгә җылап утырма әле, нинди үлем турында сөйлисең әле? Шушының хәтле матур тәмле әйбер, тәмле эшләр пешергән кеше үләмени инде? Юк, үлмисең әле, нинди үлә әйтә? Үлмибез әле, әле яшибез, күршеләр булалар. Эх, Хәят күрше. 87 яшебезгә хәтле яшәдек. Беркемне дә борчымадык. Анысы хак, хак. Бер килгән, бер китәсе Шулай, инде. шулай. Балаларны да борчымадык. Инде мин әйтәм, киткәндә дә шулай беркемне дә борчымыйча гына китә алсак инде. Һәрбер телебез шуны телибез, Гөләндәм апа, шуны Эчәбез телибез. чәеңне, Әйе, эчәбез, суытма, эчәбез. Хәят күрше. Әйе, эчәбез. Узын аклап утыр инде. Эй, Карале, Хәят күрше, әллә нәрсә анда көн булып киттемедер? Карале. Карале син, Алла җаным. Иртән керләрне төшерәйдер, мин әйтәм, яңгырга калып Мин чыгармасыннар. кара мин кергәндә Гөләндәм апа бер нәрсә карале, карале. Ике кара булып килә, берсе бу якта, берсе бу якта. Ике кара болытның кушылганын яратмыйлар борын-борыннан. Хәвеф-хәтәргә генә була күрмәсен Гөләндәм апа. Дуслар юк, бәрәңгеләр генә ага күрмәсен. Тукта, мин тиз генә керләремне җуйым әле. Хафизулла минем хәлен белмәсәм, күңелем булмас. Керәм әле мин, керәм, керләрем генә җыям. Бар әле, Керләрем генә бар, җыям. бар. Яңгырга калып саргаймасыннар, мин әйтәм, бар. Җуа, ни, керләреңне җыеп ал әле. Тордыңмы, картым? Әйе, утыр әле, утыр, утыр. Чәйләп алыйк әле. Эй, карчык. Кәеф китте бит әле. Бүген бер тәгам ризык капканым юк әле, мин әйтәм. Әйе, менә. Чәй ясыйм әле. Әллә нишләп. Күңел дә болганып тора. Син миңа чәеңне сыеграк итеп ясап кара әле. Яра, яра, шулай итеп ясыйм әле. Аның бит картым әнә шаулатып яңгыры да явып китте, көне дә бозылып тора, шуныкы да инде ул. Аннан соң мин әйтәм, алҗыганныкы инде ул картым, алҗыганныкы. Күп эшлисең, күп эшлисең. Эшләмә дим. Малайлар кайткач үзләре эшләрләр, аларга кирәк бит ул. Күп эшлисең. Эч әле, эч чәеңне суытма. Эшләгәнеңнең кадерен белсәләр икән ичмаса. Кешедән оят, валлахи мин әйтәм, менә эшләгәннең кадерен дә белмиләр бит алар. Кешедән оят, кешедән оялам. Елама әле, карчык, елама әле. Заманасы шундый аның. Нәрсә булган безнең балаларга? Аллага шөкер, безнең балалар бик әйбәт. Тел-теш тидерә торган түгел. Эй, гомер буе шул булдың инде. Син генә бозып бетердең аларны. Үзең дә әйттермәдең. Үзең дә әйтмәдең, миннән дә әйттермәдең. Айга бер тапкыр шалтыратып, хәлеңне белмәгән. Ярты елга бер кайтып, күзеңә күренмәгән балаларыңны әйбәт дип утырасың бит ичмаса ачуым китерә. Шаулама әле, карчык. Нәрсә булган безнең балаларга? Әхмәтнекеләр кебек урамда эчеп исереп йөриләрме? Сәлимнекеләр кебек урамда сугышалармы? Вахитныкылар кебек. Әнә, Вахитныкылар нишләде? Төп нигезләрен урыска саттылар да, ата-әнкәләрен калага алып китеп, таш фатирда иза чиктерделәр. Бер ел дигәндә икесе дә гүр иясе булдылар. Урыннары җәннәттә булсын. Так что, карчык, безнең балалар әйбәт. Әлхәмдүлиллаһи шөкер диген. Кайтырлар да, шалтыратырлар да, борчылма, әне, чәең суына, чәеңне эч. Мин Хәят белән эчкәмим инде. Әйе, менә син үзең эч әле. Әнә, юкам да бик уңган ия. Синең гел уңа, әлхәмдүлиллаһи шөкер. Әй, кемгә ошап шундый булгансыңдыр инде син, Хафизулла. Яшь чагыңда да шулай идең, заман да, тормыш та үзгәртмәде инде үзеңне. Эх, бик чиста бит синең күңелең, картым, бик чиста. Менә нишләп балаларыбыз сиңа ошамаганнардыр инде. Менә һаман шул балалар дип яшәдек, эшләдек инде. Ана иртә белән кергәндә Хәят тә, Эй, Гөләндәм апа, иртүк бәйләү бәйләп утырмасаң, ди. Соң аны бер дә бәйләмәс идем инде дә бит. Ана шул оныкларның, балаларның аяклары җылыда булсын дип тырышам бит инде. Эй, Аның шул, мин әйтәм, сарыгын да асрамас идек инде дә. Ана шул балаларга ите кирәк, йоны кирәк дип, һаман шул. Әле мин әйтәм, менә Аллага шөкер, сыерны сатарга башыбыз эшләде әле. Шулай. Эй, әле менә бер көн Хәмит кергән ие. Дөрес яшәмисез, Гөләндәм апа, дөрес яшәмисез, ди. Аллаһ каршына барасыгызны уйламыйсыз, ди. Эй, карчык, ул турыда уйларга без соңардык шул инде. Эй, кара әле, күршекәйләрем ничек матур итеп парлашып чәй эчеп утыралар. Син, Хабизулла абый, авырый дигәч, Гөләндәм апа куркып киткәнең Аллага шөкер икән болай булгач әле, Аллага шөкер, бергә-бергә керешеп яшибез икән әле, Алла бирсә, яшибез, ник яшәмәскә әле. Сөенеп җибәр, Аллага шөкер. Хәят күрше, утыр әле, утыр. Әйдә, әйдә, сезнең белән дә чим әле. Чик әле. Әйдә, чик әле, чик яса, давай. Әйдә. Хафизулла абый белән дә чик әле, күршеләр бит. Күңел булыр шунда. Давай, әйе. Ярым күп ясама, җитәр, җитәр. Көненә карышып та бетерәсе бар. Ярты чашка булса шул җитә. Әйдә. Аяк кайсысын белән ашап карамадым икән, шусысын ашап кара читтә. Ашыйлар, ашый. Эй, мин бит алай итеп пешереп тә тора вакыт юк инде. Беткәнең. Кара әле, кавышлар карап торам, торам да, чәй эчүем дә рәте юк. Йөзләрең дә агарып киткән. Әллә фельдшер Рузиләне чакырттык микән? Кара әле, Хафизулла, чынлап мин әйтәм, әллә соң чакыртыйкмы Рузиләне? Йөзләрең дә агарган. Син егыла тагын, күрмә тагын. Нишләрмен синнән башка? И, туктале, нинди җылы турында сөйләшеп утырасың, ә син? Җәл, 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 булмаганны сөйләп утырма әле. Нинди тәмлүшкәләр пешерәм менә хәбибуллар, нинди матур итеп чәй эчеп утыра. Юкны сөйләмәгез сез. Әллә сез мине монда сезнең янга кергән саен чәй эчергә дип керә дип беләсезме? Чәй эчәргә кермим мин, беләсегез килсә сезнең янга. Мин бит сезне яратып, сагынып керәм. Яратам дип шу менә үз итәм, беләсегез килсә. Миңа кеше дә әйтә, ул карт картлы карчык янында нишләп йөрисең ди, синең тиң тиңдәшләрең мени алар ди. Тиң тиңдәшләрем булмаса, сез бит минем шатлыгымны да уртаклашучы, кайгымны да бүлешүче, сез бит минем ялгызлыгымны оныттырдыгыз, беләсегез килсә. Шуңа керә керәм бит сезнең янга, күршекәйләрем. Әйдә, алай күңелсезләнмик әле, матур гына яшик әле, ярыймы? Нишләп еларга сез инде бер кирәкмәгәнгә елашмыйбыз инде. Елам әле, карчык. Елам әле. Бездә җылыйдыр җылап. Синнән башка нишләрмен дип җылыйм инде. Шулай бит инде, Хафизулла абзый. Менә күршеләр белән бергә-бергә яшәгәч әйбәт бит инде ул. Бераз гына шунда. Тагы бер елак өстәлде. Менә Алла бабай ырыша үзебезне. Әйе шул. Тик томаудан елап утырасыз, дип. Кирәгегезне бирәм, ди. Бирер, бирер, бирер. Тукта, карчык. Монда болытлар куерды. Мин кереп ятыйм әле, агып киткәнче. Рузиләне чакырам дип, борчып йөрмәгез. Китәргә язган булса, китәрбез. Рәтләнеп тә китәрбез, бәлки. Рузиләнең аның болай да кешеләре күп. Карт башымнан оялмыйча авырыйм дип, фельдшер чакырып ятыр хәлем юк. Китәргә язган булса, китәргәдер. Вакыттыр инде. Әйе, әйе, картым, әйе, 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 кереп жатып тор әле, әй. Мине калдырып китсәң, мин нишләрмен? Калдырып китеп кенә кара менә. Нишләрсең соң? Бирермен кирәгеңне. Әйе, кереп жатып тор. И, Кораль белән апа, үзенең дә чырайлары агарып китте әле. Бу болай булмый. Рузиләгә әйтербез. Амирны әйтербез, бетмичә булмас Гөләндәм апа. Эй, Хәят күрше, үз гомеремә дә Хәфизулланың сүзенә каршы килмәдем. Бераз сабыр итик әле. Алай булмавы торган иде инде ул, бераз сабыр итик. Рузиләне дә борчымый торыйк. Карале, Хәят күрше, чәйгә дога кылмадың. Әйе, әйе, бер дога. Аллаһу әкбәр. Тәмле булды, Гөләндәм апа, рәхмәт яусын. Яра, мин чыгыйм әле. Инде алайса үзең беләсеңдер инде. Үзең беләсеңдер, яра, сабыр итеп торырбыз. Тукта, мин чыгыйм әле, эшләрен дә карармын, кибеткә дә барырмын, сезгә дә кайтып бирермен. Аннары бары суга барасың бар, әллә мунчага да ташып, мунчада ягып җибәрим икән, Гөләндәм апа. Себеркегә мәтрүшкәләр өстәп, милисалар тыгып чабынгач, бераз хәл кереп китер ие. Керәм әле мин яңадан, керәм, Гөләндәм апа, ярыймы, чыгыйм әле, тукта, бераз эшләрен карыйм әле. Ярар, ярар, ярар. Ярар. Ой, балам, ой, балам, Хәфизулла, Хәфизулла, нишләдең, Хәфизулла? Ой, балам, ой, балам, ой, балам, ой, балам, Хәят, Хәят күрше, Әү. Хәят күрше, Хәфизулла абыем егылды, мин әйтәм, ой, балам. Ай Алла, ай Алла, әле бит өйгә дә чыгып җитмәдең, нәрсә булды икән? Хәфизулла абый, җаным, нәрсә булды, җыгылдың менә, әйдә менә әкрен генә тор әле, ят әле, давай, әйдә, үзем дә булышам, булышам. Әйдә, булышам, әкрен генә ят әле, Хафизулла абый, җаным, ят әле, ят әле. Булдымы, булды, аякларын да күтәреп. Гөләндәм, инде хәзер син дә егылсаң, нишләрбез? Ике гарипне кем багар, кем кулларына калырбыз? Әй Аллам, әй Аллам, әй Аллам. И, Гөләндәм апа, бу бит әле менә Хафизулла абый да авырып китеп, ул да ятты, җыгылды, синең дә чырайларың калмаган. Әллә мин әйтәм, балаларыгызга хәбәр итик микән дим. Бер-бер хәле булып китмәсен, тагы үпкәләрләр әйтмәсәк. Миңа булыр сүзе, күршеләр торып шуны да әйтмәгән дияр. Әй, Хәят күрше, аларга ничек хәбәр итәбез соң? Телефоннан инде. Әй, аларның бит бездә телефон номерлары да юк. Әй, кит Алла, кит Алла, кит Алла. Килен моннан Ага. 2 ай элек шалтыраткан иде. Күп шалтыратып, борчып йөрмәгез, ди. Ага. Фәрдия кызымны кайчан шалтыратканын да оныттым инде. Тукта, килен, шалтыраткан номер тормый микән? Яле, әйе, телефоннан карыйк әле, сакланганда бак телефоны Гөләндәм апа, тукта, я карыйк әле, бир әле. Хәят күршемә. Яле, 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 тукта. Хәзер аның бит әле менә телефонында аңлыйсы бар әле, тукта. И, шул Гөләндәм апа, кара син аны, и, мондагы телефон номерын күрсәң. Монда сезгә балаларың шалтыратмаса, бөтен авыл шалтыратып хәлеңне белә икән бит. Тукта, эзлим әле, тукта, тукта. Менә Гөләндәм апа, тукта, менә монда бер ят номер бар. Мин тукта шуны җыеп карыйм әле. Ул нәрсә дип әйтер икән? Ага. Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. Булмады әле Гөләндәм апа, я бу телефонны авыштырган инде, я сүндереп куйган инде. Менә сиңа телефон, кулыңа тотып утыр, Хафизулла абыйны күздән ычкындырма, я аның янына кереп утырып тор. Мин хәзер китәм әле, Рузиләгә дә барып әйтермен, сельсоветкә дә керәм, кайтартырбыз, Алла бирсә, кайтартырбыз, тапмыйча калмабыз. Хәзерге заманда кешене табып була ул. Табырбыз, Алла бирсә. Хафизулла абый янына кер, мин китим әле, советкә дә керәм. Третий раз. Хафизулла абый җаным, нихәл, берәр нәрсә кирәк түгелме? Балалар кайтмадылар. Юк, шулар кайтып җитмәделәр, звонить иткәндә инде юлга чыктык дигәннәр ие. Бер ярты сәгатьтән кайтып җитәрләр. Кайтырлар алар эшләп кайтырлар болай булыр. Гөләндәм апа җаным, хәлләрең ничек? Әй, әкрен генә ятып торырсың инде. Аннары мин Рузиләгә барган идем дә, Рузилә әйтә, Элиса апа, уколны үзең генә, и, әйтмәдем мин, Хәят апа, уколны үзең генә ясамассың микән? Риза булырсың микән? Сиңа рәхмәттән башка сүз юк инде, Хәят күрше. Нишләр идек син булмасаң? Ясарбыз алар, Алланың рәхмәте яусын сиңа. Ясарбыз, ясарбыз. Кара, колагыма машина тавышы килгән кебек булды, кайттылар микән әллә? И, кайтканнар, кайтканнар, Каләмә капка төбенә туктаганнар икән, кайтканнар, кайтканнар, кемнәр кайтты икән? Тукта, кемнәр кайтты икән? Утырып каршы алыйк әле. Рәфик, әни, полиция белән эзләтерлек нинди гаепләребез булды икән, ә? Әйтмә дә. Кара боларны, ят түгелме сезгә? Берсе килен, берсе кыз. Башта әти-әниегез белән исәнләшегез. Таш арасында яши-яши чистый таш бәгырьле әйләнеп беткәнсез икән инде акча кортларына. Хәят апа, Әү, әйә барыгыз, өегезгә чыгыгыз. Калганын үзебез эшләрбез. Юк, чыкмыйм әле, чыкмыйм, чыкмыйм, калмасын. Нәрсә? Фәрдия, Картлар үлеп китсә, шушы өйне биләп алырмын дип уйладыңмы әллә? Кирәкми, җаным, кирәкми, өегезгә кирәкми, үзегезгә булсын. Чын ятсызлар икәнсез, ятсызлар икән. Фәрдия, ни кылганың ул бу балакаем? Нәрсә? Өйгә синең соң мәллә? Борынгылар гомер-гомергә күрше хакы, Тәңре хакы дигән. Ничек шул хәтле таш бәгырьле була аласың соң син? Эй, Аллам, безнең бала түгелдер син. Җен алыштыргандыр сине. Туктагыз әле, кайтмас борын аны әниле кызлы тавышланышмагыз инде. Әни, нихәл? Нәрсә, арып киттегезме соң? Көпә-көндез икегез дә урын өстендә ятасыз. Карчык, өйгә чит кешеләр кергән. Ник кертәсең аларны? Эх, Авырып киттек, килен. Авырып киттек. Әнә, башта атагыз егылды. Аның хәсрәтеннән мин Эй, тапкансыз авырып ятырга ята торган чак, мине бит югары урынга күтәрделәр. Мине берничек тә монда кайтарырга ярамый. Ә мин моңа кайт, монда кайтырга мәҗбүр. Ничек кайтмыйсың инде? Мине бит полиция белән эзлиләр. Эй, Фәрдия кызым, үз ата-анаңның кадерен белмәгән килеш, ничек итеп йөзләгән кеше белән җитәкчелек итәргә алындың? Ярты ел бит инде кайтмаганыгызга, шалтыратмаганыгызга. И, әни, алай димә инде. Менә бит чакыруыгыз булды, ярты сәгатьтән кайттык та җиттек. Эй, ярты сәгать, ярты сәгатьлек юлдан Ярты ел буе кайтмыйча ят әле син. Әти, хәлең ни хәл? Син кем? Мин сине танымыйм. Кызың Фәрдия. Минем кызым булсаң, моның кадәр шәфкатьсез булмас идең. Әниең дөрес әйтә. Җен алыштырган сине. Әти, синең үзеңнең дә хәлең авыр ахрысы. Сөйләшмисең дә, тормыйсың да. Без кайтканга сөенмәдең дә шикелле. Ой, җәмәгать, яле, юк, сусатты бит әле. Әйдәгез, кайсыгыз чәй эчә минем белән? Чәй эчик әле. Монда авырып жатырга вакыт юк әле. Күпме тәмлүшкәләр пешергәннәр. Ай-яй. Нәрсәгә иде инде бу спектакль сезгә? Кемгә кызык инде бу? Шушы күрше хатыны оештырган моны. Шул булды, кем булсын инде? Хәяткә сүз әйтәсе булмагыз. Я ярар, сүз көрәштермибез. Әни, ни йомыш иде? Әле. Әй, бала, бала. Әниегезнең рәте юк бит. Күрмисезмени? Фәрдия, болар чынлап та авырыйлар бит. Әни, аякка баса аласыңмы? Әй, кызым, кызым. Аякка баса алсам, болай ятар идеммени? Кайчан юкка барга сезне борчыганыбыз булды. Гомергә дә сезне борчымадык. Уен кошлары булдыгыз бит гомер буена. Авызыгыз акча дип кенә ачылды. Әй, гомер үтә ул, балалар. Әти, әни дип әйтәсегез килер. Без булмабыз. Ата-ана фатихасын, менә безнең фатиханы алып калырга тырышыгыз. Фәрдия, болар күреп торабыз. Чынлап та бик каты авырыйлар. Ой, Алла, әгәр дә без боларны болай калдырып китәбез икән, болар безне адәм мәсхәрәсенә калдырачаклар, беләсеңме син шуны? Нишлибез инде хәзер? Алып китәбез. Берсе сиңа, берсе миңа, ә өйне сатабыз. Инде. Син аларның кызлары. Син алып китерсең. Мин при чем монда? Мин килен генә кеше. Әле исерек улларын куып чыгармаганга рәхмәт әйтсеннәр. Шул исерек, атаң исерек иреңнең ата-анасы салып биргән ике катлы йортта тора бит ул. Син аны ничек куып чыгармакчы буласың? Әй, төрттермәсәнә. Әллә ул өч катлы коттеджыгызны да үз көчегез белән салдыгызмы сез дә? Кем аркасында кеше булганыңны онытма. Әгәр дә санитарка булып утырасың килмәсә, могу устроить. Шушы укымаган надан башың белән санаторийда санитарка хозяйка булып утырасың. Укол ясарга вакыт җитте, Гөләндәм апага. Мин шуңа дип кергән идем. Назначение буенча. Хәзер ясап алыйк әле. Гөләндәм апа, җаным, әй, теге Рузилә әйткән уколны ясап алыйк әле менә монда кулыңа. Файдасы тисен. Тукта. Хәзер була ул. Та менә булды Гөләндәм апа җаным. Шифасы гына тия күрсен, шифасы гына тия күрсен. Алла бирсә. Яна утырып торыйм әле бераз гына. Яна утырып торыйм әле. Хәер, күрше, мин әйтәм, болар безне алып китәргә план коралар. Ишетеп торам. Аерабыз диләр. Берсе аталарын, берсе мине берсе әйтмәкче булалар. Җибәрмә безне, Хәят күрше. Җибәрмә. Сиңа авырлык китермәбез. Әллә ни күп гомеребез дә калмагандыр. Нәрсә пышылдашасыз сез анда? Дәмәк, картларны кулга алгансың икән. Бар уколыңны яса да сыптыр моннан. Туктале, Фәрдия, кычкырма әле, балакай, тавышланма әле, мине дә тыңла әле. Орынмагыз әти-әниегезгә. Алып китмәгез сез аны. Калсыннар. Үзем карыйм. Бер дә кыенсынмыйм, үзем карыйм мин аларны. Әле бу юлы да чакырасы түгел иек. Бер-бер хәл булып китер дә, үлеп нитеп китерләр дә, үпкәләрсез, күршедә Хәят апа торып шуны да әйтмәгән хәлләрем була торып дип әйтерсез дип кенә чакырттык балакайларым. Шуны белегез түлке, Ата-ананың исән чакта кадерен белергә кирәк, исән чакта. Аннары исегезгә төшәр, соң булыр, балакайларым, соң булыр. Рәхмәт, күрше, әйткән сүзләреңә. Фәрдия, кызым, син китә аласың. Юлыгызга ак җәймә. Әниегезне талкымагыз. Гөләндәм, ник бер сүз дә дәшмисең? Гөләндәм, Гөләндәм, бер генә сүз дәш инде. Эх, харап иттегез әнкәгезне. Каердыгыз канатымны. Без бит аның белән Икебез бер көнне үләрбез дип сүз бирешкән идек. Калдырып китмә мине, карчык. Тукта әле, Хафизулла абый, тукта, тукта, алай борчылма әле, тукта, менә чү-чү пулюсы бар, Хафизулла абый. Сине калдырып китәме соң? Ул бит сулаганда да Хафизулла, Хафизулла дип сулый бит ул, Аллага шөкер, пулюсы бар. Куркыттың бит, Гөләндәм күрше, куркыттың бит. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Тукта әле, чәйләр ясап җибәрим әле. Менә бу мәтрүшкәле чәйләрне эчкәннән соң терелеп китәрсез, Алла бирсә. Менә әйбәт, яхшы сөт тә салып җибәрдем әле. Яле, Гөләндәм апа, бераз гына эчеп җибәр әле, җаным. Башын күтәр бераз да. Яле, Хафизулла җаным, син дә эчеп җибәр әле. Икегез бер чашкадан эчкәч, терелеп китәрсез, Алла бирсә. Менә, Аллага шөкер. Әй, инде хәзер, әйе, бераз гына ятып, ял итеп алыгыз, ятып ял итеп алыгыз. Авыру кешегә ял килешә ул, ял бит ул. Авырып ятып тору терелү бит ул. Аллага шөкер, Фәрдия тынычланып киттеләр. Фәрдия балакаем, тыңла минем сүземне. Инде каршыда төшкән алып китмәгез дип. Алып китәрсез ахыр балакайлар болай булгач. Аларның торлыклары да юк, йөрерлекләре дә юк, үз-үзләрен юктан да юк инде карый алмыйлар. Анда шәһәрдә яхшы тухтырлар да бардыр. Күрсәтерсез дип ышанам, Алла бирса. Ләкин шуны белегез, йортны сатасы түгел. Бу нигез алар өчен бик кадерле. Алар аңа күпме көч куйдылар. Исегезгә төшерегез әле, үзегез дә бит шушы йортта туып, шушыннан тәпи киттегез. Сез бит кадер-хөрмәттә яшәдегез, сез бит авырлык күрмәдегез. Кеше ашамаганны ашаттылар, кеше кимәгәнне кидерттеләр. Исегә төшер әле, Фәрдия, абыең үзенең бер тиенлек файдасы булмаган килеш, ничә матайның гына башына җитте, балакаем. Шуны белегез. Аннары соң, үсеп җиткәч, шәһәргә киткән булдыгыз, укыйбыз дип. Кайттыгыз да кесә тутырдыгыз. Мунча кереп, тәмле әйберләр ашадыгыз да, тагы шәһәрегезгә чыгып киттегез. Сез бит монда кайтып бармакка бармак та сукмадыгыз әти-әниегезгә. Балаларыгыз туды. Алар да монда үстеләр. Әти-әниегез кыенсынмады, карадылар. Инде хәзер алар үзе ярдәмгә мохтаҗ. Үкенерлек булмасын, балакайларым. Ата хакы, ана хакы, тәңре хакы дигәннәр. Исән чакта аларның ризалыкларын алып калыгыз. Соң булмасын, балакайларым, соң булмасын. Минем сүзем бетте, калганын үзегез карарсыз. Бала кошы кебек бер читлеккә ябып куйдылар да, ят син монда. Монда терелеп буламы? Авылда булсам, әллә кайчан йөгереп йөри торган кеше идем инде мин. Ике ай булды бит инде. Һич терелеп булмый. Калага барып, яхшы докторларга күрсәтәбез дигәннәр иде. Яхшысын таба алмадылар ахыр. Карт кеше кемгә кирәк инде ул? Әй, аның бит менә аяклары гына да тыңламый. Аяклары гына да тыңламый. Аякларың белән йөри башласаң, әти җанына алып барырмын дигән Фәрдия. Аяклары гына да тыңламый. Телефоным гына да юк бит ичмаса. Телефоным гына булса да шалтыратып сөйләшер идем. Әй. Хәфизулла, син кайларда икән? Тавышыңны гына ишетсәм дә. Әй, Хәфизулла, кайларда икән син? Исән сау микән? Тукта. Теге җыруым ничек иде соң әле? Беребез анда, беребез монда, беребез Бөгелмәләрдә. Бер-беребезне күрә алмыйбыз. Үзәкләребез өзелә шул үзәк. Өзелә. Бөтенләй өзелеп китмәсә, ярый инде. Бөтенләй өзелеп китсә нишләрмен? Хәфизулла кичермәс. Икебез бер көнне үләрбез дигән идек. Үпкәләр. Телефоным гына да юк бит ичмаса. Эй, кызым, кайттыңмы? Арыгансыңдыр. Ял итеп ал. Ашарга хәзерли алмадым инде, кызым. Гафу итәрсең. Менә аякларым гына да тыңламый бит. Гафу ит, кызым. Хәләл кызым. Килен белән сөйләшмәдеңме? Атаңның хәле ничек икән? Телефоным гына булса да ичмаса. И, әни, синдә телефон кайгысы. Нәрсә, кызым? Борчуларың бар мәллә? Әйт әнкәңә, кызым, әйт. Булышырмын. Борчуны эчтә тотарга ярамый, кызым. Чиргә сабыштыра ул. Әйт, кызым, булышырмын. Әй, утырмачы, булыша имеш. Менә сиңа телефон. Менә монда әтинең телефон номеры. Рәфисә әтигә телефон алып бирәм дигән иде. Шалтырат үзең. Әй, кызым, рәхмәт яусын. Алланың рәхмәте яусын, кызым. Шалтыратам хәзер. Кызым җыр дип җыр. Күзе генә дә күрми. Бер генә дә тыңламый бит аның. Картайгач күзе генә дә күрми. Әй, Аллам. Менә булды, булды. Әлү. Әлү. Әлү, Хафизулла. Хафизулла. Хафизулла, җылама инде, җаным, җылама, Хафизулла. Хафизуллам, җылама инде. Эй, Аллам, җылама. Хәлләрең ни хәл икән, Хафизулла? Эй, Аллам, өзелеп тә китте ахыры. Өзелде. Эй, өзелде. Аллага шөкер. Тавышын булса да ишеттем, исән икән. Аллага шөкер. Эй, Аллам, авылдан киткән чакта Хәят тә халат кесәмә бер язу тыккан иде. Үзе әкрен генә пышылдап шалтырат диде. Менә шул язуны тапсам, Хәяткә шалтыратып белешер идем. Өебез ни хәлләрдә икән? Гөлләрем шиңмәде микән? Кара сарыгым бәрәнләмәде микән? Вакыты җитеп киләдер ие. Эй, Аллам, ул язуым кая икән соң? Карале, Фәрдия! Фәрдия, кызым, минем авылдан киеп килгән халатым кая икән? Мендәрең астында. Эй, рәхмәт, шөкер. Рәхмәт, шөкер. Күршенең номерын. Телефон номерын язып тыккан шул, телефон номерын язып тыккан. Эй, ярар, тукта. Өйдә кеше юк чакта шалтыратырмын әле. Авыл дигәнне яратмыйлар монда, авыл дигәнне яратмыйлар. Эй, авыл дигәнне яратмыйлар шул. Әлү, булдымы? Миңа бүген үк акча кирәк. Ситуация шуны таләп итә. Хибарны гына түгел, коттеджны да сатырга туры килмәгәе. Ярар, эше сиңа инде. Син бит шәһәрнең иң яхшы риэлторы, син бит. Ярар, хәзер ярты сәгатьтән килеп җитәм. Эй, песикәем, кая калдың икән? Безнең песи түгел инде син. Итеп ташладылар микән? Эй, песикәем. Бигрәкләр дә тилмерәсең, бәгырькәем. Кемнәр генә калдырып китте икән? Эй, аякларым гына да йөрми шул. Йөрсәм, аякларым йөрсә, җаныңа чыгар идем, ашарыңа бирер идем. Эй, бигрәкләр дә тилмерә бәгырькәем. Тукта. Ну, кирәк булса, бар, карыйм әле. ташлаган кебек, сине дә ташлап киттеләрме? Менә син дә, мин дә берәүгә дә кирәкмибез инде без. Эй, юк, ялгыш әйтәм, песикәем. Мин бит әле Хафизулла бабаңа бик кирәк. Бик кирәк, песикәем. Эй, Аллам. Аралар ерак булмаса, килер иде дә, алып кайтып китәр иде, песикәем. Беләсеңме соң син, песикәем, авылда бит безнең бик матур йортыбыз бар. Менә аякларым төзәлгәч, Хафизулла бабаең терелгәч, Алла бирса, өчебез бергә авылга кайтып торырбыз әле. Тик алдан ук әйтеп куям, баз өстендә, сарай тирәсендә йөргән тычканнарга тиясе түгел. Яшәсеннәр. Аларны да бит Ходай яраткан. Нишләп тавышың бетте соң әле, песи? Әллә йоклап киттеңме? Йомшак сүз шулай итә инде ул, йомшак сүз шулай итә. Менә Хафизулла бабаңның йомшак тавышын ишетмәгәнгә минем дә 2 ай булды инде. Хафизулла бабаңның йомшак тавышларын ишетсәм, терелепләр китәр идем. Эй, йомшак сүз заманасы түгел, дияр иде Хафизулла бабаң булса. Заманасы ул түгел, дияр иде. Әмма безнең балалар да шул замананыкы түгел. Таш булып каткан бәгырьләре. Аларның, аларга ата-әнкә нигезе дә, ата-әнкәнең җылы куены да кирәкми. Эй, нәрсә сөйләп торам инде, песикәем? Ата-әнкә үзе дә кирәкми инде аларга, үзе дә кирәкми. Аталары өч катлы йортта яшисебез килә дигәчтен, 3 ай буе кайтмыйча да шунда эшләп жатты. Әнә хәзер шул 3 катлы коттеджда бер урын юк үзенә. Менә монда да сыяр иде инде дә. Кемнең ике гарипне карыйсы килсен инде. Икәү бергә булсак әле, ничек тә түзәр идек. Ялгызлык бик яман нәрсә, песикәем. Ялгызлык бик яман. Эй, аны син беләсең инде. Ялгызлык бик яман. Эй, песи, тукта. Өйдә кеше юк чакта теге телефон номеры белән Хәяткә шалтыратып карыйм әле. Кеше юк чакта шалтыратып карыйм әле, тукта. Нәрсә, кызым? Бер-бер төрле сөенечле хәбәрең бар мәллә? Йөзләрең ачылып киткән. Әти белән сөйләштеңме? Эй, шалтыраткан идем. Сөйләшә алмадык. Елаштык, елаштык та өзелде. Кызым, ялварып сорыйм. Кайтарып куегыз безне авылга. Кайтарып куегыз. Ялварып сорыйм, кызым, кайтарып куегыз безне авылга. Әни, оныт инде ул авылдагы йортны. Юк инде ул. Кызым, нишләттеңез? Кызым. Саттык без аны. Бүген җир белән тигезләделәр, аның урынына күңел ачу комплексы төзиячәкләр. Эй, кызым, атаңа ни диярбез? Ә нишләргә куша идең, әни? Беләсең бит, оныгың наркоман икәнен. Аны алып калыр өчен мин күпме акчалар түктем. Ул һаман упкынга таба тәгәри. Эй, кызым, кызым. Кайчан? Пока. Нәрсә, кызым? Атаң телефоны номеры шалтырады. Нәрсә булган әллә атаң? Әни, әти киткән. Эй, Хәбизулла, киттеңмени? Балаларга үпкәләмик, Хафизулла. Балаларга рәнҗемик. Без бит аларны ата-ана нигезен сакларга, ата-ана хакын хакларга өйрәтмәгәнбез. Хәер, безнең алар белән сөйләшеп утырырга вакытыбыз булмады бит. Тормышлары бөтен булсын, тормышлары әйбәт булсын дип тырыштык. Иманнары нык булсын дияргә онытканбыз. Хәзер әйтисеңме, Хафизулла? Әйтсәм, аңларлар микән? Әйт дисеңме, Хафизулла? Эй, балалар! Фәрдия, кызым, бир әле кулыңны. Менә, тыңла әле. Ана йөрәге нәрсә дип тибә? Ана йөрәге бала, бала дип тибә. Син дә ана, кызым, синең дә йөрәгең бала дип тибә. Балаң начар булса, гаепләрне үзеңнән эзлә икән. Менә без дә вакытында үз гаебебезне аңлый алган булсак, мондый хәлләр килеп тә чыкмаган булыр иде. Эй, әни. Эй, балалар! Нәрсә инде бу? Мине дә җылатасың бит инде. Эй, кызым. Алга таба дөрес яшәргә уйласагыз, дөрес яшәргә теләсәгез, менә бу изге Коръән китабы. Дөрес юлны шушыннан эзләгез. Әни? Чү, кызым, тәһарәтсез килеш кагылма. Бик изге китап ул. Инде, кызым, бәхилләшик. Ишек төбендә атагыз көтеп тора. Әни, әни, кичер мине. Әни, әйдә мин сиңа авылга Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, килгән кунаклар, хөрмәтле жюри әгъзалары. Без бүген сезгә Балчыклы мәдәният йорты каршында эшләп килүче Нур театр коллективы тарафыннан әзерләнгән Мөнирә Сафинаның Ике болыт әсәрен тәкъдим иттек. Рольләрне башкардылар Хафизулла карт, Мөдәррис Минневәлиев. Гөләндәм, Суфия Зәләлиева. Главный кызлары Фәрдия, Резидә Савелиева. Киленнәре Рәфисә, Гөлчәчәк Залялиева. Күрше хатыны Хәят, Әнисә Сафина. Һәм тавышка пилотыбыз Данис Исмагилов.